Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гынахларга баткан булсаң, моңардан чыгу юлы бар. Ул тәүбә. Аллаһу субханаху ва тааляның туры юлына басу. Шушы гынахлардан арыну, яисә шул гынахтан арынып, Аллаһы Тааляның туры юлына басу. Аллаһы Тааляның бар шундый исеме ул Ат-Тәвваб. Тәүбәләрне кабул итүче. Беренчедән, әлбәттә, үкенү. Шундый тормыш алып барган өчен, шундый гынахлар кылган өчен үкенү булырга тиеш. Икенчедән, тәүбә итү. Аллаһы Таалядан гафу сорау. Аш-Шура сүрәсенең 25-нче аятында әйтелә: Аъузу биллаһи минаш шайтанир раджим. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. Аллаһ шул, кем үз кулларының тәүбәләрен кабул ва бузыклыкларын гафу итә. Бухари һәм Муслим хадисләре җыентыгында китерелә бер хадис. Ул хадис бик мөһим. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Лаллаху афраху би тәүбәти абди. Дөреслекдә Аллаһ кулының тәүбәсенә шатлана. Һәм бүтән ул гынахлы юлга, ул гынахка әйләнеп кайтма. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.